Лилияны башлыйм инде гади сораудан ничек башыгызга килде нәкъ менә шушы умарта дип аталган татар телен өйрәнү мәктәбен ачарга? Бу бик мин монда укыдым Мәскәүдә. Мәскәү филология факультетында укыдым, МПГУда, татар теле бүлеге ачылган ел вакытта. Мәскәүдә? Мәскәүдә 2001 ел рус филологиясе арасында татар теле төркем ачтылар. Мин шуны укырга килеп яттым да беренче көннән бирле теге сагынып, яратып татарча яшәгән вакытта аңламыйсың бит. Яратканыңны да, сизгәнеңне, тойганыңны да монда килеп эләккәч, үзеңне ничектер аерым бер милләт буларак, үзеңне аерым бер татар җанны буларак хис ул барлыкка килә, туа һәм ул сине тирән тамырларын үзенә сеңдерә башлый. Һәм шуннан соң мин укыта башладым. Башка мәчеттә укыттым. Поклонкада. Ничек татарча саный әйтәбез. Ну шул Поклонкада укыттым мин 1-2 ел, 3 елда булмаса. Аннан соң күчтем татар милли мәдәни үзәгенә. Менә сез булган анда укыттым мин 2001 елдан алып 18 елга хәтле. Шунда укыттым һәм инде без аерылып чыгып теге бит һәрбер бала үскәч bir урында мин татар үзәген үлеп яратам. Менә өчен татар зур татар йорты Мәскәүдә. Чөнки узак булды ул, минем тормышта ул бик зур катлаулы тәҗрибә булды. Ул татар дөньясына кирип китеп булды. Ул үзенең татарлыкка өйрәнеп булды. Ни өчен нәкъ менә умарта? Умарта телебез бик татлы. Телебез бик балсыман ул. Татарлар бик тырыш халык. Монда килеп тә шулай татар телен берәм бәйнә тамчы өйрәнүче кеше, миңа калса ул безнең умарта балкытлары. Алар киләләр, моннан җыеп китергә үзләренең шул тамчыларын, шул кисәкләрен, бәйләнешләрен анап кайталар, дип алар тараталар. Лилияны әйтә аласыз, менә 20 ел тула дидегез бит, әйме? 24 быел. 24 хәтта ел. Сез үзегез шул кадәр яшь, мин шаккатым. Аны башлаган кеше сезме умартаны? Умартаның иң гөрләгән чаклары кайчан булды? Ничәнче елларга туры килде микән? Иң гөрләгән чаклары иң күп менә аудиториядә 60 кеше. 70 кеше булган менә бер аудиториягә килеп, елны менә без мин укытайм ишәр көн укнага, ишәр безнең башлангычлар төркеме, дәвам итүчеләр төркеме һәм урта төркем. Бу балалардан тышкын әйтү. Бу менә шул 15-тә түгел, минем беренче балам 12-нче елга шулай бит. Менә шул 10-нчы елдан алып 18-гә хәтле гөрләдедер. Шактый инде. Шактый. Нәрсә белән аңлатасыз сез моны? Бу иң беренчедән татарларның үзләре, бу Казанның үсеше. Бу шулай булыр. Чөнки Казан бу кыйбла. Ул хәзер дә шулай. Кем генә булмасын, кем генә нәрсә әйтмәсен, ничек тыңмас, а вот я съездил в Казань. Безнең бүген җегет булмады. Ул безнең Казахстаннан Паул исемле җегет. Паул исеме Паул аның. Ул үзенең шәҗәрәсен ясаган, ләкин алар бөтенләй казахлашмаганнар, алар урыслашканнар һәм ул монда үзенең шәҗәрәсен ясап белгән, үзенең кем икән, татар икәнлеген, исеме дә булган аның, исеме Паул, фамилиясе аның Федотовмы, ләкин үзенең Файзуллиннар икәнен белгән. Шул җегет менә беләсезме? Аның беренче милли үзаңы былтыр ул монда Казахстаннан кергән укырга Руденга, Казанга кайтып, менә минем нидер уянды ди. Менә күбесен шулай. Бу Казанның күтәрелеше. Һич шиксез шул сүз, бу Казанның алга китеше, бу кыйбла табылуы. Һәм үзең кеше, үзен милләт буларак, үзен бер ниндидер җан буларак, ләкин бездә йөрүче маташчыларның, аларның җирле компонентлары үзгәрә барды. Башта күбрәк мишәрләре, бу нижгар мишәрләре. Аннан соң моңа кирип китте Пенза, Мордовия, чөнки монда күпчелек Мәскәүдә шул милләтләре. Аннан бер вакыт бик популяр булды безнең башкорт татарлары. Менә шул аларның бер спецификасы бар җегетләр, кызларның. Алар киләләр, искиткеч сөйләшәләр, ләкин укый белмиләр. Тык-тык менә шундый әйбер булды. Хәзер төрле үзегез күрәсез, төрле төбәктән. Монда Әчтерханда бар, монда Пензада бар, монда Мәскәүдә бар, монда бөтенесе катнаш безнең. Менә алар төрле төбәкләрдән булгач берәр үзара бәхәс чыгамы? Юк, без менә безнең як татарча дөресрәк сөйләшә дип, юк, менә шулай дип әйтергә кирәк аны. Менә мин бүген тест үткәрдем, күрсәттем Кыстыбыйны, тагын нәрсә, Шүмешне һәм Себер көне. Менә аның шулай төрлечә атыйлар бит инде. Шуңа күрә хәтта Татарстанда да бәхәс чыга. Юк, бездә тәбикмәк диләр, юк, бездә Кыстыбый диләр һәм тагын бер вариант. Күзикмәк диләр. Менә шул әйтәсем килә, үзара чыгамы аларның бәхәсләр? Чыккалыймы? Нәрсә белешә алмыйлар? Мәсәлән, алар акция
Меня будет яраткан акция. Ну вот звучит по-другому, наверное. Акция все-таки звонче звучит. Ну как можно окша называть? Ну акция это же акция, меня шулай бер. Плюс Эльмирны күрдегез тегесе бер Салихат кызы, аның әтисе әнисе Сибир татары, әтисе Башкортстан татарымы. Менә ул гүл безгә. Менә минем әтим шулай әйтә, әним шулай әйтә. Менә бер гаилә күләмендә генә аларның интеллектуаль гаилә күрәсең. Алар шул хәтле улай бер төр аны килеп әйтә. Пенза бик әйтергә ярата. Ә менә так. Менә бездә так, менә бездә. А как же так? Мы же руки соберәбез. Ә без куны сөртәбез. Себерәбез диләр. Себерәләр, өстәлендә себерәләр, идәнендә себерәләр, кулында себерәләр. Ә бездә ул. Ә безнең шул бик теге грубы яңгырый торган сүз әйме. Менә бигрәк грубы. Тупас яңгырый. Тупас яңгырый. Ә менә аларда шунда бер килеп чыга. Ләкин мин менә бу безнең аерым ничегәдер аерым методиканың бер усул дип әйтсәк, мин менә ничә ел укытам, шул хәтле мин гүл инде белеп бетерәсең, бик кем ничек сөйләшкән, мин гүл параллель рәвештә. Син пензаны икән, сездә шулай әйтәр, дөрес. Менә сез пенза икән, чыкылдашың килә икән, чыкылда сөйләш кенә. Син цыкылдашың икән, цыкылда сөйләш кенә. Ә менә Казанда шулай әйтәләр. Урта диалект безнең шулай әйтә. Сибир татарлары шулай әйтә, тегеләр шулай әйтә. Мин гүл параллель рәвештә һәм бу кешегә ошый. Чөнки аларның әби теле, алар бит әбидән ишеткәннәр ничек сүзен. Алар ничек ишетеп үсмәгәннәр. Алар акцаны шул ук ишетеп үскәннәр. Хәлләр ничек ишеткәннәр, Абдыраман ишеткәннәр. Аларга ошакма түгел, Абдырама диләр алар. Бу не ошакма сүз аларның шу Абдырама. Нинди методикага нигезләнеп укытасыз? Төрлесе төрле яктан, төрлесен төрлечә әйтелеше, алтын урталыкны табарга кирәк бит. Алтын урталыкны табам, әдәби телгә әйтәм, дуслар. Безнең бер генә проблема, безгә дус булырга кирәк. Дус булыр өчен мин мәсәлән шәхсән үзем татар халкы өчен хәрефен түгел, дус булырлык хәреф итеп, ш хәрефен билгеләрмен инде. Менә минем өчен менә шул ш хәрефе ул безнең уртак бәйләүче әберне карыйбыз. Мин язам тактага ш хәрефен. Менә әйтәм, син пенсаныкы, сез пенсаныкы. Сез аны әйтәсез, чәчәк дисез. Менә бу мәсәлән Мәдәнә Ярыбушкина улары биш алды. Сез цәцәк дисез. Ә Казан татарлары чәчәк дип әйтәләр. Ә кем әйтә сәсәк ди. Кем Башкортстанга таба, я мәсәлән кем Нагайның компанияты бар. Алар шулай сәсәк диләр. Минем ирем мәсәлән Шүмес ди. Ул Биектау татары. Шунда тамырлары мондалар яшиләр, байтак Шүмес диләр. Менә шуңа күрә мин аларга безнең дуслык хәрефе бу ш хәрефе дим. Һәм шуннан без киреп китәбез бергәләшеп алар белән. Һәм шундай бер әйтәм менә без, ләкин дуслар, безнең бер проблема бар. Безгә кирәк әдәби телне өйрәнергә, чөнки сезнең менә сез аны үзегезне коррекция ясый аласыз. Ул кайтып сез күчеп китә аласыз, ләкин безнең диалектлар, безнең сөйләшләр, татар телендәге сөйләшләр, алар бит кагыйдәсез. Ничек син акция дип әйтәсең? Ник син чәй içsem disin, или çay içem disin. Niçin sen niçik disin, nicik disin, lakin kaçan disin. Аларда юк, мәдәм кагыйдә юк дуслар. Кагыйдә булса, ул булырга тиеш иде. Ләкин һәрбер дәрестә, менә бүген сез аның фрагментын күрдегез шулай, һәрбер дәрестә мин параллель рәвештә. Монда шулай әйтәбез, әдәби формасы урындык, сездә түндәк, сездә Абдырама, сезгә кел, сездә үц, сездә 4, менә шуны гүл әйтеп барам. Чөнки аларга рәхәт ул. Аларның менә ул һәрбер сүз аларны бәйли беләләр. Аларны бәйләп куя үзләренең тамырларын. Аны көндүктән эзләгән балалар. Тел көндүгеннән эзләгән балалар алар. Һәм менә ул һәрбер бала чакта ишеткән сүз, дәванисе хатирәсе, әтисе, әнисе хатирәсе, алар менә һәрбер сүз аша диалекталь сүз булсынмы? Миңа шул хәтле ихтирам һәрбер татар сүзендә төрле яңгырашта. Көндүккә баланы тамчылап, кан тамыры белән бәйләп тоташтырып кую, ул миңа калса без сезнең белән аларның хәлен дә, халәтен дә аңламыйбыз. Язмасын да аңларга. Бездән туган балаларга да улай бергә язмасын. Дөрес әйткән. Шулай да, менә без сезнең белән сөйләштек методика турында. Менә мин мәсәлән шул мәктәптә укыган кеше буларак мин бер дә канәгать түгел татар телен укыту методикасыннан. Монда сез нәрсәгә нигезләнеп, нинди тәҗрибәгә таянып аларны укытасыз? Һәрбер төркемдә Ленар алып барам минем үземнең методика. Мин бер генә әйбер белән генә бер кашын шул китапны алдык та, шунда барабыз. Беренчедән һәрбер төркем төрлечә бара. Менә алар сатып алалар модульны. Мин аларга әйтәм кыскача гына, дуслар, менә без сезнең белән әгәр дә барыста план буенча барса, без шул теманы. Иң беренче чиратта бу шәһәр темасы. Чөнки татар
авыл белән генә бәйле булуга карамастан, ләкин безнең бар ни өчен мен сезнең распаковкага гелендәләм кайтам шулаймы? Хәзерге татарлар без бит инде урбанизация процессын үскән кешеләр. Безнең тел шул дәрәҗәдә була алмый. Безгә кирәк, бөтен әйбер дә кирәк, безгә заманча булырга. Шуңа күрә мәсәлән, ләкин алар барысы да менә шулай булды икән, менә шулай була. Безнең бабайлар шулай әйткән, йолалар турында сөйләшәбез. Йоладан башлыйбыз беренчедән. Икенчедән татар теленең булырга тиеш шәһәрдә кулланышы. Икенчедән ДТПга эләктен икән, ничек әйтәбез? Без суеверныймы дип ышанабызмы? Менә шуны безнең беренче дәрес булды, бу гөрләштереп, ничек Вайлберстан сатып алып була, анда булавканы табып җиргә кирәкме, татарга табып җиргә кирәкме? Менә шул әйберләр турында сөйләшәбез инде. Әгәр дә кеше килә икән, менә безнең четверг төркеме бар, шулай пәнҗшәмбе төркеме. Аларга мин катламлап бирәм нигез. Алар өйрәнәр грамматиканы. Ләкин бу грамматика шул хәтле сыектырган, мин аларга әйтәм, дуслар, безгә грамматика кирәк клей буларак. Менә без ябыштырган сүзләрне мин эшкә соңга калдымны тоташтырыр өчен безгә кирәк грамматика. Шуңа күрә минималь грамматика чагыштырып мин аларга бирәм. Ләкин тирән итеп ул юк бездә гомумән. Бездә күбрәк сөйләүгә, менә без чәй куябыз, чәй салабыз, өстибез, кунакка барабыз, блог алып барабыз, ширлибез, авыртабыз, йолаларга ышанабыз, юрауларга ышанабыз. Менә гүл шундый актив сөйләшүнең бездә живой татарский. Шуңа күрә менә карап барсагыз, безнең именно живой. Ул шундый аның бер сакраль эчтәлеге дә бар. Яшәсен, яшәр һәм ул тере тел. Ул үлмәсен, ул үлгән теге менә юлдаш турында сөйләштек. Менә шундый тере тел булсын иде. Тере тел булсын иде. Безнең методикада менә тере телгә таянган бер ачтык та китап буенча укымыйбыз. Ниндирәк беренче чиратта запрос белән килә кешеләр монда? Скучаю. Шулаймыни? Алар монда мөхит өчен киләдер, яни. Менә күпчелеге, менә бу төркемнең, мәсәлән, четверг төркемендәге йөрүчеләр, алар күбрәк катнаш гаиләләр. Катнаш гаиләдән чыккан күбесе шуннан. Менә быел шуны килде. Кемдер анда МГУдан безнең бер егет катнаш гаиләдән, философ, фәлсәфә. Берсе килде динтер клинический психолог МГУдан катнаш гаиләдән. Кызлар җирле катнаш гаиләдән. Хәзер күбесе диярләр. Монда катнаш гаилә, алар белән эшлисе авыр. Чөнки үзегез күрәсез, бүген менә әзрәк кирип китәләр. Шул чиккә кирип, монда безнең катнаш гаилә, мәсәлән, Юлия утыра, миңа андай берләргә кагылмаска тырышам, чөнки ул һәр кешенең җан тирәндәге бер көннең дә әтисенең дә, әнисенең дә миен бузып утырасы килми, шулай бу синең ике яртысың, ике яртны ничек дус утырга кирәк. Монда күбрәк тәҗрибә юк, сөйләшергә кеше бетте, сагынам, сөйләшәсем килә, Татарстанга күчеп кайтасым килә, өйрәнәсем килә, кияүгә чыгасым килә, балаларга тапшырасым килә. Ир изләп килүчеләр дә бар, хатын изләп килүчеләр дә бар. Бу ничек бар шулай? Менә без Собянинның мәйданчыкларында, бу безнең бит инде официаль рәвештә арендага алабыз. Монда библиотека, уларда китапханәләрдә алабыз сәгатьләр. Без төрле үзәк буенча, менә бер вакыт бик актив булдым, да ремонтлар барды үзәк китапханәләрдә. Без китапханадан китапханага йөреп, монда интепләндек. Менә бу урында без монда ачабыз ПГУ, ачабыз ПГУ, ачабыз заявканы, монда калдырабыз заявка, сәгатенә түлибез. Сәгате күпме сер булмаса? Менә бу аудитория 2500 сум. Бер сәгать. Ага, аңлашылды. Демәк, һәм балаларның кичкенә аудиторияләр булсалар 600 сум, кайсыдыр менә шундый, кайсыдыр 1000 сум, монда төрле нидән килә, төрле зурлыктагы аудиториядән килә. Шуңа күрә безнең курслар түләүле. Шуңа күрә. Түләүне әйтә аласызмы? Түләүне әйтә алабыз. Без хәзер аңа хәтле безнең бер аена кеше түләйде, бу 4 сәгать, шулай 4 айга 4-5 тапкыр 1000 түләйде. Хәзер бу курслы рисклар бар. Менә безне өйрәтте бит инде бу хәзер теге пандемия вакыты, төрле сәяси вакытлар алар безне тәртипкә өйрәттеләр. Без менә бу елдан беренче тапкыр без сатабыз модуль. Мәсәлән, безнең сентябрь айында, август айында сатыла башка модуль, һәм кеше сатып ала яңа елга хәтле дәресен. Бу безнең өчен ничектер кеше киләме, килмәйме, йөрәме, бу аның шәхси эше. Аңа хәтле бүген 5 кеше килә, тагын 5 кеше килә, тагын берсенә 3 кеше килә. Сиңа бит түләргә кирәк, син бит минуска китәсең, чөнки без аренда алып куябыз. Һәрбер, мәсәлән, һәр шәмбе көне безнең алынган. Шуңа күрә без сатабыз модульны. Хәзер яңа ел алдыннан былтыр 6000 чамасы, менә бер модульның бәясе 6000 чамасы тора бездә. Бер модуль 12 ай булып чыга. Сентябрь, октябрь, ноябрь. 4 ай. Ага. Сезнең шәмәл татар теленең үсеше нәрсәдән тора хәзер?
Менә аны чыннан да модалы итеп, кирәкле итеп буламы әллә соңмы инде? Мен пессимист буларак карыйм. Бу дөресен әйтәм белән, аны уйлаштырырсыз. Үзегез җәме. Мен пессимист буларак карыйм, Ленар. Менә мин мәсәлән узган бардым ифтарга. Татарстан ифтарына, бу Поклонкада. Рамадан дигән шатёрдаймы? Шунда бардым. Менә безнең һәрбер кеше анда чыгыш ясый. Ничек кенә, нинди генә Мәскәүдә тусовка булмасын, чыгыш бара. Бер җөмлә әйтелә татарча. Бер җөмлә татарча. Вәссәлам. Шуңа күрә менә минем Нургалиевичның әйткән хәбәр тотар сүзе миңа алкышның басып алкышның. Чөнки ул үзенә үзе позволяет шул әйберне әйтергә. Шулаймы? Аның барыбер төп фикере, чыгышының алдагы чыгышның фикере ул татарча формалаштырылган. Бик пессимист буларак карыйм. Ничек моның ике ягы бар. Беренчедән без әзерлебез яңа сөйләшү татарча яңа сөйләшү төркем. То есть new speaking бар шундый формулировка социолингвистикада шулаймы? Бу яңа сөйләшүчеләр, яңа теллеләр. Әлбәттә безнең элекке менә сез сөйләшкән тел, мин сөйләшкән тел ул бетәчәк. Минем 3 балам, алар минем хәлне татарча белмәячәкләр. Мин моны кабул итәм, Ленар. Син үлеп башыңны ташка суксаң да, һәр көн менә без максималь, мин укытучы, татар укытучысы, мин максималь бирәм аларга, бирә алганлык бирәм балаларга. Кемнең шунда көче бар? Мәсәлән, атнасы буе эштә булып, үзе телен күн-төн русча сөйләшкән ата-ананың тагын моңа шул атнага 2 тапкыр булган ялында тагын әле контрольга биреп, балаларны гел сөйләштереп, җавап бир. Менә беренче бала минем матур сөйләшә, икенчесен сыйграк. Аның менә ул татар берәр мероприятиесенә барып кайта бер кичә, аның теләге барлыкка килә. Ләкин бит бакча бар мәктәп, алар сыйктыралар теленә, ничектән булмасын. Мин пессимист буларак карыйм, мин телгә менә бәлки мин шундый кәефтер бүген, менә 30 ел бирәм тагын. 30 ел безнең телгә, менә минем шундый караш, чөнки мин күрәм ничек икәнен. Әгәр дә Татарстан кыйбла буларак, уя буларак сакланып калса, өмет бар. Өмет бар, чөнки уясыз без Азербайҗанда түгел, без Әрмәндә түгел, без башка милләтләрдә түгел, безгә уя кирәк. Без уясыз милләтне, телне саклап калучылардан түгел. Татар әзмәс укымышлы булды икән, аның беренче процессы урыслашу. Нәрсә уйлап карагыз. Татарны әлбәттә дин саклый. Башка процесслардан шулаймы, менә ничек чуашларны, марыйларны, мукшерзләрне алсак, алар ничек бик зур процесс глобализация узганнар, шулаймы, алар урыслашып баралар. Чөнки аларның маркер юк. Безнең бит бар маркер, бу исем белән фамилия. Шул саклап кала татарны. Һәм һәр хәлдә ул безнең кыйблабыз Казанда саклап калырга мөмкин. Балаларга кайтырга кирәк, Ленар. Аларны яшәсеннәр, монда пропискалар булсыннар, чөнки монда бер сүзсез син социаль яктан монда яхшырак урнашасың. Ләкин кеше мин мәсәлән Татарстанда туып үскән, ләкин мин кая төпләнеп калдым? Мәскәүдә. Ләкин мин аерылып яшим, Ленар. Минем җаным шунда, мин монда физик яктан мин монда. Ләкин мин бер кайчанда минем васиятем мине монда җирләмәсеннәр. Минем монда каласым килми. Минем бер генә урын авылда, Татарстанда безнең бит местечковый национализм. Без бит шул хәтләрне иткән. Ул бар. Якташлык, син кайсы районнан, син кайсы төбәктән. Шуңа күрә ул яхшы дип уйлыйсың алай бер. Гүл түгел. Минуслары да күп. Минуслары күп була бит. Ул үсешкә тарта синаска. Татар бит безнең ничек кем күтәрелдеме? Тартып төшерә. Көнчелек үтерә. Бер-береңне аңламау, бер-береңнән көнләшү, астыртын-пыстыртын, тертерү, үсмәсен, китмәсен. Ләкин укырга тиеш балам Казанда. Укырга тиеш бала Казанда. КФУ хәзерге, менә мин белем өлкәсендә эшләүче, мин университетта укытам, мин беләм нинди дәрәҗәдә Казан, нинди дәрәҗәдә КФУ. Ул бик югары дәрәҗәдә. Анда белем бирерлек ул урын. Укысыннар шунда. Аннан күз күрер. Теләкләр бузак киләләм кайтсыннар, Питерга китсеннәр, башка төбәкләргә китсеннәр. Аның берни дә юк аның. Ләкин üzülергә тиеш түгел. Менә без бүгенге көндә мин мәсәлән Түбән Новгород өлкәсеннән дә мин анда кайттым да, Рыбушкинда җәемне үткәрдем дә, ул саклап калу, андый саклап калу мәдәтне без ни өчен карагыз? Без сезнең белән плюс-минус, мин сездән зрак олырак инде, мен 83 елга. Менә сез һәрбер кешене алагыз. Менә кем шыплап мәктәптә татар телен өйрәнгән? Безнең барыбызда җаннар нинди? Милли.
Демәк кирәк нәрсә? Белем бирү. Татар телендә сәләт кирәк. Сәләт бу безнең уникаль проект. Сез бит сәләтле? Ha урыслашып бетте. Урыслашып бетте, ләкин Мәскәү балалары өчен бу бердәнбер, бу бердәнбер мөхит, кая бар альтернатив тарих. Аңлашылды. Ярый Лилияна, рәхмәт бик зур. Үзегезгә бик зур рәхмәт.